Дөресен әйтим, шәһәребезнең үзәк базарына атна саен барсам да, ни өчендер киез итекләр сатучы әлеге киоскка игътибар иткәнем юк иде. Баксаң, аны сатучы гына түгел, ә ул итекләрне басучы да үзебезнең татарлар, Юнысовлар гаиләсе икән. Аларның итекләрен, бил каешларын Россиянең дистәләгән шәһәрендә генә түгел, ерак чит илләрдә дә яратып алалар икән. Тагын Германиягә, Япониягә җибәрәбез. США, Америка, Греция. Илмир әйтүенчә, киез итекләрне басып өлгертеп булмый, сораучылар бик күп, ди. Байтагы шәхси заказ буенча эшләнә икән. Бик елы, йомшак, эт йоннары белән, эт ниләре белән кушылган, бик җылы. Бу чаклы да мактаулы һәм файдалы итекләрнең кайда басылуын күрү теләге безне Чынлы бистәсендә яшәүче Надия апа белән Фатыйх абыйларга алып килде. Кайчандыр терлек амбары итеп ясалган биналарны Фатыйх абый итек басу цехына әйләндергән. Амбарны гына түгел, менә бу станокларны, барлык җайланмалары да ул үз куллары белән ясаган. Обычно мин дүрт сәгать иртәсен тотынам эшне. Иначе, иначе итекләр шундый нәрсәләр ясаганда өмердән өмер итекче мәңге иртә тора. Суын елытырга кирәк, эшләргә кирәк. Аның эше бик ни зур эш. Даже арада бит сарык йонының нинең арада все равно бар. Он үлән дә салам да, ул аны калдыра бара. Үләннәр, чүпләр весь коелып. Весь коелып кала, бар да коела. Вот итекне формага салдым. Ул размерыннан бик зур хәзер. Бу 38 размер, 38. Була эче 24 сантиметр всего, хәзер 40 сантиметр. Вот шуны эшләргә тотынып, все куллар белән, элгәре утыртам куллар белән. Фатыйх абый итекне формага салганнан соң, аны үзе әйтмешли утырту станогына кертә. Дүрт вал әйләнә и итекне формасына китерә бара. Любой операцияда примерно бер минут эшләтәсең. Итекченең күрше бүлмәсендә төрле үлчәмдәге дистәләгән калыплар саклана. Боларын инде үзем ясамыйм, сатып алам, ди оста. Вот шуларны итек эченә итәсең, утыртасың, шу итек кысаны, и размеры чыга. Ул киез итекләрне калыпка утырту бер нәрсә, аларны үлчәмен бозмыйчан итек эченә җайлап кына кысарклап кертү дә зур осталык сорый торган эш. Соңгы ние, кая итекне башын бөктек, ниләрен, отворотны. И шуны кисеп тигезәйтәсең. Икесе дә полоскалар бер төрле булсын. Ә менә монысы инде Фатыйх абый үзе әйтмешли кайнар һәм зарарлы цех. Биредә ул итекләрне формага куяр алдыннан кайнар суга сала. Шунда ук кирәк төскә мана да ала. Кайнарланып бетә. Вот. И кире чыгарасың, сыгып тазикка куясың и китте дальше процесс. Аларны инде формага китердек, аларны ярты сутка киптерергә кирәк. Ярты сутка и пич эченә. Юныслар гаиләсе моннан берничә ел элек аркага куярга һәм билгә бәйләргә эт, сарык йоныннан, дөя мамыгыннан бил тасмалары җитештерүен дә җайга салганнар. Основание төбен чистый ару 100% йоннан и килеп чыга вот шундый пояслар билгә. Кайсы киясең, бусы позвоночникка рассчитан, бусы ни. Ә кем андый аяктан карт кеше киялми, теккәннәрне ясыйбыз. Фатыйх абый бил тасмаларын әзерләп биргәннән соң аларны сыру һәм тегү эшләрен хатыны Надия апа башкара. Эше күп моның. 2 сәгать әлдә бит моны Фатих эшли өстен. Ана инде мин эшлимен. Чын йоннан тегелгән бу бил тасмаларының, аяк, кул беләзекләренең файдасы турында Фатыйх ага сәгатьләр буе сөйли ала. Бу шул ук мамык, кәҗәнеке, тәвә, әзгенетнеке, бар да бутаган, бар да ни. Вот икесен дә киясең, мин эштән соң качан куллар бик арый, киеп ятам, или сызлый, иртәсен торасың, уже ничә кешегә ясадым, и бар да шуны подтверждают. Гомер буе механик булып эшләгән Фатыйх абый лаеклы ялга чыккач та кул кушырып утырмаган, заманны сүгеп, китереп биргәнне көтеп ятмаучы уңган кешеләрнең берсе.